Assalamu alaikum, benim hürmetli yaratkan Tuğan telekanalının sır itip kına tapşırığın tamaşaçıları. Min tapşırığının avtırı hamalı barışısı Roza Hayrulina bugün iskitkiş bəxtli hisler kişirəm. Çünkü dostlarım, biz bugün Tatarstan Respublikasının baş qalası Qozan şəhərinin 12 konsertlar zalında көңілі bilen yoqdı, saf, ғажайып матур болған. Eskitkiş sanatlı etip şiirler okuy bile durgan, talantlı, konferansiye, alıp barışı, humorist Almas Mirzayanov'ның юбилей кичәсендә бүген сезнең белән без дуслар. Шуңа күрә һәр вакыттагыча мин сезгә бик матур, бик тәмле һәм татлы мавыктыргыч мизгелләрне күрсәтергә керештем. Шуның өчен Туган тел телеканалы сер дип кенә тапшыру белән бергә булыгыз. Ramaşkalar hoşir, ramaşkalar Kaderlendi yaşlık yılları 12 konsertlar zalının səhnəsində bir qızı repetisiya mezgilləri var adıslarım. Almas Mirzayanov, muzikantlar, biyuşilər bir qatı əzilənələr indi əlbəttə həm eytirgə kerek. Almas öz-özünə bik talabşan artist bularaq, anın indi hər bir konsertində qatnaşışı artistqa da talablar güclü qoyulğan. Şuna görə barığızğa da oңышlar, barığızğa da matur yol saatləri sizgə indi tamaşaçılarım ayırıb aytəsim kiləm. Selam aytamiz bizning Boshqirdistondagi tomoshachilarimizga barchasidan. Ufaga bir ko'p selam Qozondan, milliy oshlardan ham Yo'rining o'zidan. Күрсәтәсе килә, мактанасы килә. Менә бу шәкшәкне безгә Оршада бүләк итте Җәүдәт абый. Җәүдәт абый ул үзе инвалид кеше, мөмкинлекләре шикләнгән кеше һәм алай дип әйтү бердә дөрес булмас, конечно. Шулай да ул әле обычный нормальный сау сәламәт кешеләрдән күпкә ныграк елмаеп йөри торган кеше. Күпкә бу дөньяны сөя торган, ярата торган кешеләрне ярата торган кеше. Аннан үрнәк алырга кирәк әле кайберәүләр безгә. Менә безгә нинди шәкшәкләр алып килгән, ат Җәүдәт дип языплар куйган, матур альбомнар алып килгән. Аңа бик күп сәламне җиткерәсе килә Казан каласыннан, хәтта Казан концертындагы кунакларны аның ризыгы белән сыйлыйбыз, Алла бирсә. Almas hamanda бүләкләр кабул итә инде. Нигә кызык бит? Кызык инде. Без менә башта бик каты шикләнгән идек. Бәби тугы белән концертлар куярга кирәк микән, юк микән инде дип. Мәртә мин өйдә ничек ятыйм инде, мин теге гаиләнең ашатучысы буларак, иң беренче ратта мин өйдә бала янында ятасы килсә дә, буласым килсә дә, өйдән чыгып китәсем килмәсә дә, өйгә акча алып кайтырга тиешле кеше, гаиләмне ашатырга тиешле кеше. Һәм безгә ярый концертлар куябыз бәби тугы белән, безгә концерт сайын күчтән ашап киләләр. Нәзирәгә дип һаманда кайтам да, Зөлфирә һаман нәрсә алып кайттың гына дип тора. Алмас, бүлешеп китә әле. Әти булу хисләрең белән. Син булай да хисле кеше, әти булгач миңа калса синең күңелеңдә әллә нинди матур хисләр уянгандыр инде. Әйтәләр иде. Үзе балаң булгач аңларсың әле дип инде. Мен мен күпме бала үстердем бит инде. Алла апамның малайын күпме тәрбияләдем теге биләүдә вакытыннан алып. Ул хисләр һаманда күңелдә тора, мин ул вакытта бит инде күпкә яшьрәк тә идем. Хәзер инде аңа 18 яшь, 17-18 яшь инде зур бит инде ул малай. Ничә ел үтеп киткән мин аны карап үстергәнгә дип әйтсәм дә була. Анарсың пельменникларны гел үз итәм, гел рәхәт бит инде сабыйлар. Нәкъ шулай булар шикелле булганы, бу миллион тапкыр кадерлерәк, миллион тапкыр рәхәтрәк. Алар үпкәләмәсеннәр, мин аларны да бик яратам, ләкин үземнеке гел икенче, ул минем дәвамым, ул безнең дәвамчыбыз Аллаһ Тәгаләнең сорап алган зур бүләгебез һәм Аллаһыбызга һәм Зөлфирәмә зур рәхмәт шушы савыйны миңа бүләк иткәннәр өчен. Christmas bells are ringing. Carol through the snow.
Хөрмәтле дуслар, Казан Уникс концертлар залы Алмаз Мирзаяновның юбилей тамашасында без бүген сезнең белән репетиция мизгилләре бик кызу барды. Алмаз инде бөтен серләренә Алмаз үзе кабатлый, үзе җитәкли бөтен музыкантлар һәр вакыттагыча үзе сүзләрен дә монда дөресли, сәхнәдә дә тәртип урнаштыра. Ничек шул хәтлек уңган, талантлы, бар яклап та булган кеше булып була ул Алмаз синең кебегә? Сездән үрнәк алам. Менә бит кайчан карама син бөтен җирдә, син һәр вакыт елмайган, син һәр вакыт хезмәттә, эштә, менә синең көзге шикелле алам да, нәкъ шулай иттем, тамашачылар сезгә дә киңәш бирәм, алгыз әле энергия. Мин менә хәзер күрсәтмәм дигәнем инде. Бу концерт буена тора ул шулай. Ләкин монда беренче җырның һәм беренче җырдан соң булачак шигырьнең генә сүзләре бар, һәм программа калганы бер нәрсә дә юк, бушлык аның. Үзем өчен генә инде бу. Буларын да яттан беләм, но кирәк. Син бердә кыйынсынма, Алмаз. Миңа калса, менә шушы сүзләрнең монда торуы, әйме, бу синең чын күңелдән үзең тырышып булдырырга тырышканлыкны дәлилли. Бер нинди фонограмма юк бүген, әйме? Чын. Һич кенә дә юк, менә кулымны йөрәгемә куеп әйтә алам. Җыр белән, әлбәттә инде Алмаз Мирзаянов кына сөйли белә торган һәм күңел түрләренә җиткерә белә торган шигырь сөйләмнәре дә бүген көтелә бит инде, әйме. Шулай да бүген Зөлфирәне көтәбез бит инде. Алмаз, сер итеп кенә әйтәле, буламысың бүген Зөлфирәбез синең юбилей тантанасында? Начальник җибәрсә була. Нәзирәнең кайфыннан тора. Нәзирәне әби карап торам диде, хәтта концертка да килмим диде. Шуның өчен генә видеога төшереп кайтып күрсәтерсез инде балалар диде. Зөлфирә килергә тиеш. Менә бит ничек туры килде әле әйме чынлап та юбилей елың. Аллага шөкер. Икегезнең дә февраль аенда Зөлфирәнең юбилее булды. Аның да шушы матур концертына репортажларга бәхет татыды. Бәхет дип әйтәм алмас чынлап та сезнең белән аралашу, сезнең тамашалардан репортажлар эшләү ул күңелләргә ниндидер шифа, дава бирә торган эш бит ул сезнең белән гомумән аралашу. Шуңа күрә шундый күңелле булганыгыз өчен сезгә аерым рәхмәт. Бер-берсен тулыландырып, сафлыклары, ихласлыклары, талантлары белән барырга килгән гаилә алар дуслар. Җиһанга яктылык ниндидер менә саваплы эшләр башкарып, шул хәтлек менә мактап туеп бетеп булмый. Мактаганга мин тәңгәл килсен өчен миңа һәм матур кием кирәк. Миңа костюм кием дә и сөйләшәбез. Шуңа күрә бездән аерылмагыз туган тел телеканалы сер дип кенә тапшыруы. Монда Уникс концертлар залының коридорларында да, гримерка янәшәсендә дә шундый күңелле баян моңнары. Баядан бирле уйный дип бер тегеләйгә уза, бер булайга уза. Алмаз Мирзаяновның музыканты исемегез? Эльфир Искандаров булам. Эльфир Искандаров нәкъ үзе басып тора. Эльфир, шул хәтлек уйнарга яратасыңмы? Шул хәтлек син җитди итеп концертка әзерләнәсеңме? Уйнарга бик яратам, һәм әзрәк җырларда иҗат тәмин шул җырларны безнең Татарстанның шул артистлары башкара инде шул җырларны. Әллә соң син безнең тамашачыларга да бер генә куплет булса да үзеңнең иҗат иткән җырларың арасыннан күңелеңә иң якын булганын бүләк итәсеңме? Сер итеп кенә? Нәрсә җырлыйм икән? Үзең уйнап, үзең җырлап җибәрсәң, миңа калса хәзер шундый рәхәт була барыбызга да. Көмеш гөл, яры буйлары зәңгәр гөл, ишекләрен аңлаттым, яратам шуны бел. Көмеш гөл, яры буйлары зәңгәр гөл, ишекләрен аңлаттым, яратам шуны бел. Искиткеч булды бу, шундый рәхәт булды бу, менә баян моңнары, минем менә янәшәмдә яңгырады. Дуслар, гаҗәеп шундый матур хисләр кичереп йөрим. Рәхмәт сезгә, рәхмәт, уңышлар. Алмаз Мирзаяновның шәхсән үзенең гримеркасына килеп кирдем әле мин. Ул инде әзерләнә, дуслар, әзерләнә. Санаулы минутлар гына калды концерт башланырга. Дулкынның бердә сизелми Алмаз. Ничек кайда яшереп тотасың аны? Үзем генә беләм, күрсәтмим мин. Авырлыкларын да күрсәтергә яратмыйм. Җиңеллекләрен генә күрсәтергә яратам. Елмайып тор. Елмайган кешенең теге берсе сиңа үчләшеп йөри икән, син елмайып йөрисең дә, тин ачу килә тагыдан ныграк. Аны үзенә әйләнеп кайта бит ул. Аннан соң тормышта кемдер әйткән сүзе бар бит, бик бер шахисның син елмайганны күр, башкалар елмая, анасын бөтен дөнья елмаюга гына тылса, ничек рәхәт булыр иде дип. Бик күп шундый кызыклы гына фикерләр яктыртып киттем.
сиңа хәтта ничектер авыр булганда да елмаярга кирәк дип. Тормышыңда әле шундый кызыклы мизгелләр тантана итә алмас, чынлап та кызыгылар да булып алгалады. Моның турында гомумән әйдә әз генә без булса да серләрне ачып китик. Синең фикерең, синең күңел халәтең менә әлегесе синең тормышыңдагы булган кызыгыларга кагылышлы. Иҗатыңа кайбер кешеләрнең карашы әзрәк кенә аңлаешсыз булып калган фикерләр кичердек без дә хәтта читтән күзәтеп. Үзең моңа нәрсә дип әйтер идең, нәрсә дип өстәп куйыр идең. Алар аны белмиләр генәдер. Белсәләр бәлкем алай дип сөйләмәгән булырлар иде. Шушы ничә ел дәвамында эшләгән эшемнең нәтиҗәсен тамашачылар күрә, мин күрәм, минем хезмәттәшләрем күрәләр, һәм алар мине яклап чыктылар бу ситуациядә, һәм бу бары тик бер аңлашылмаучанлык, һәм бәлкем кемнәрнеңдер әйдә булай әйттерик без аны. Бу Аллаһ Тәгаләнең бирелгән безгә бер дәресе, сынавы, һәм без моны кабул итәргә тиеш тә ялгышларыбызны, хаталарыбызны төзәтеп алга таба атларга тиешбез. Мин каршылыклы фикерләрем күп, минем дәлилләрем дә күп. Минем аларның берсендә чыгарасым килми, минем аларны сөйлисем килми. Беренчедән хәзер инде теге ират буларак урта яшьләрдәге ират буларак, икенчедән эш белән күрсәтү яхшырак булыр күп сөйләшкәнчә караганда. Шул. Минем бүгенге позициям шул. Минем шундый бу юлы бу конфликт вакытында тамашачылар бәлкем белеп аңлап бетмиләрдер. Кирәк әйбер түгел ул сезгә. Менә шулай матур булып елмаеп торган алмаз гына күрергә насыйп булсын сезгә, Аллаһ буйрса. Конфликтлар килеп чыккан вакытта кеше белән мин үземне читтән карыйм. Мин ул кешенең эшенә кирип карарга тырышам. Мине ничек күрә ул? Аның әйләнә тирәсен интернетта бит бөтенләй бер бар. Мин бөтенләй карап чыгам алар турында. Нәрсәләр бар микән? Нинди аның балалары бармы, ире бармы, гаиләсе, нинди эшләр эшләгән, нинди хезмәтләр эшләгән? Аны аңлау өчен, аның мине ничек күрүен аңларга тырышу өчен ул вакытта җиңелрәк. Кара, алмас син бит хаклы түгел. Син бит менә булай күрә бит бу. Син аңа ташланма. Шулай дип әйтәм. Анарсың үземне берәр инде әкияткә куям, берәр инде фильмга. Һәм үзем нинди персонаж микән? Мин нинди персонаж? Һәм минем оппонент нинди персонаж? Аның тышкы кыяфәте нинди? Аның чәчләре нинди, күзләре, бите нинди? Ул нинди геройга охшагансың дип уйлыйм. Һәм мин әгәр дә ул кешедә тискәре сыйфатлы герой күрәм икән, әкият героемы, кино героемы, мин күпкә тынычрак тотам үземне, чөнки бер генә әкияттә дә, бер генә әсәрдә дә әле тискәре геройларның җиңеп калганы юк. Һәр вакыттагыча аек акыллы, төпле фикерле һәм шул ук вакытта һәр бер нәрсәгә синең тормышта карашың якты, алмас. Син моны ничек иттереп булдырасыңдыр, аны ул синең әти-әнingнән биргән таланттыр инде, әйме? Кешелек гомумән дөньяга булган шушындый позитив карашың, шундый изге якты күңелле булулыгыңдыр инде. Һаман да сокланып шундый гына нәтиҗәләр ясасым килә. Рәхмәт әти-әниеңә шундый кеше бүләк иткәне өчен җиһанга. Рәхмәт сиңа, алмас. Фикерләрең өчен тамашачылар инде аңлаганнардыр. Аларга кушылып мин дә әйтәсем килә. Без әлбәттә яктылык, изгелек һәм инде дөрестлек яклы. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Алмаз Мирзаяновның юбилей концерты башланып китте, дуслар. Карагыз әле, тамашачылар инде алкышлап аны каршы алалар. Котлыйбыз сине, Алмаз. Иҗади үрләр, матурлык, иминлек һәм күңелең синең һәр вакытында саф, якты, самими булсын. Афәрин! Казан шәһәрендә сер итеп кенә тапшыру Алмаз Мирзаяновның юбилей кичәсенә багышланган репортажына дәвам итә. Һәм инде нәкъ менә бүген синең юбилей тантанаң булгач, безнең тамашачыларга Алмаз яктыртып китәсе килә. Кыскача гына синең биографияңны. Кайсы районның, кайсы авылда туып син, нинди уку йортлары тәмамладың? Әйдәле тамашачыларга. Башкортстан белән чиктәш, Мөслим районы Татар бүләре авылыннан мин. Иң гүзәл, иң матур табигатьле авыл, безнең авыл дип бөтен кеше әйтсә дә, һәр кеше үз авыл турында әйтсә дә, миңа үземнеке кадерле, үземнеке якын, сагынам, урамнарын сагынам, урманнарын сагынам, болыннарын. Кичкенә генә булса да, тездән генә булган булса да, елгасын да сагынам.
тау дип без тау дип үскән Нәҗип тауында сагынам, ул инде чокырдыр сүңгән әйткәндә. Ну безгә тау булып күренә. Кайларда укыдың? Урта мәктәпне үз авылыңда тамамладың, шулай бит? Мин 15 яшымда 11 классны укып бетердем. Мин шулай туры килде, 5 яшымнан августта 6 яшь тулганда миңа буяң узын, укый беләсең, яза беләсең дигәннәр дә укыра керткәннәр. Класс җитмәгән, класска балалар җитмәгән булган вакытта. Аннары 4 классны укымадык. 13 яшымнан китәсем мин 9 класстан, әни әле син балачага йөрмә диде дә. 15 яшьтән 11 класстан соң Лениногорский шәһәрендә музыка педагогический училищесында укыдым. 4 ел белем алдым, параллельно мен дворник булып ташладым, нинди хезмәт бар шунсында, әкренләп мәҗлесләр алып бара башладым, халык театрына йөрдем, ансамбльгә йөрдем, барысына да өлгерергә тырыштым. Шул монда Казан шәһәренә укырга дип килдем, государственное муниципальное управлениегә укырга кергән идем, утырдым да, алмаз мәйтәм, син дөрес җирдә утырмыйсың бугай, мәйтәм, син бу экологиядан нейне реферат язып утырырга тиешле кеше түгел бугай, аңлавым буенча дидем дә, беренче семестрында укып бетермичә мин качтым. Димәк, әле син тыңлап торам да хайран калып, син бала чактан иҗади булгансың һәм иҗатка тартылгансың. Әллә барымы ничектер менә мин шул булырга хыялланам, мин менә шундый кеше булырга, шушы өлкәнең бер бөек кешесе булырга дигән шундый хыялларың гомумән булдымы? Әллә инде менә иҗатны син туры үзеңә сайладың да һәм шуңа гына таба атладыңмы? Юк, миндә бит алай ярылып яткан бик көчле талант дигән әйбер юк. Кичкенәдән тегендә монда барып йөреп, ярышларда катнашып үстереп йөрергә. Ни җыр дисәң, ни җыр ягыннан шаугыр килеп җырлый торган түгел, сөйләү ягыннан да мин теге ниндидер көр, мотор, левитаннар тавышы бар дип тә әйтә алмыйм. Ләкин минем күңелем бар, минем кешеләргә әйтер сүзем бар. Әлегә әйтер фикерем, әйтер сүзем булганда, мин тамашачылар янына ашкынып торырмын һәм шулай ук мине тыңлыйсы, мине күрәсе килгән кешеләр булганда, тамашачылар килеп торса, концертларыбыз булып торыр. Гомерләрнең җиткәч үрләренә икәү бергә атлап янәшә, берсе килер, берсе китмәс өчен яшьлек белән картлык көрәшә. Алмаз, бер фикереңне мин ишеткәнем күптән түгел бер интервьюларыңда. Нишләп соң җырлый башладың, Алмаз? Күңелеңә бик үк теге шигырь сөйләгән кебек якын булмаса да бу һөнәр, әмма дә ләкин бүтәнчә танылып булмый бит шигырь сөйләп кенә дидең син. Шигырьне ротациягә биреп булмый, телевидениегә алган биреп булмый. Шигырь аркылы гына кешенең күңеленә үтеп кирип булмый дип әйтү дөрес түгел. Җырның бит әле аның сүзе дә бар, көе дә бар. Аны клип төшереп була, аны кешеләргә башка төрле танытып була. Ни өчен кирәк ул? Миңа кирәк ул гади тамашачыны обязательно теге шигърият дип җанаткан, анда шәхесләр дип җанаткан тамашачыны гына түгел. Гади тамашачыны, менә җиңелрәк булган уйлаучы тамашачыны алып килеп, юморга, кармак эләктереп, аларга менә шундый шигырьләр бар, менә мондый әдәбият бар, менә мондый мәгънәле сүзләр бар икәнен аңлатып, аларга мәхәббәт уяту минем төп максатым булып килде беренче концертларымнан. Бүгенгесе көндә дә ул шул. Чөнки бу минем иң якын дусларым берсе Алимира. Мин аңа 10 елдан артык үземнең башымда ышанып тапшырган кеше. Теге өйләнгән икән дә Уликрас, мин парик пакерым булган иде ул. Алимира бик зур мәсьәләләр чөнки. Кул шаулады. Минем җыр үзем шикеллерәк. Менә алдагы шагыйрьне җырлагачтан аңлашсыз дип уйлыйм, мин аны беренче концерт сезонында булай тәкъдим иткән идем. Ул минем тулы халәтемне ачык сала инде. Хәзер сезнең каршыгызда 105 килограммлы, почти 2 метрлы мужикның ромашкалар дигән җыры яңгыраячак. Әнә гаматабай сезләре, Айдар Тимербаевский ромашкалар! Алмаз белән без инде бик күптәнге дуслар. Ул инде менә иҗатка кирип киткәннән бирле мин аның иҗатына гашыйк, чөнки ул бик зур эшли. Безнең менә бу шигърият битендә онытылып бара иде ул. Алмаз аңа бөтенләй яңа сулыш бирде. Мин аның иҗатына гашыйк бу. Мин вачи шигырь, гомумән шигырьләргә гашыйк кеше үзем. Алмазның бу эшен бик хуплап инде сөенеп, аның эшендә үзебезнең татар халкы эшендә сөенеп, менә шундый Аллага шөкер мин әйтәм. Телебезне үстерү бит инде бар бер. Менә шулай итеп аралашып, аннан соң инде җырларда иҗат итәргә кирештек. Алмазның үзенә дә, Зөлфирә белән икесенә дуэтлар да, Зөлфирәгә дә менә шулай итеп бик матур гына итеп, алар белән хезмәттәшлек итәбез дип әйтим инде.
Аны тамашачыларга тагы да якын айткан җырларның берсе. Ухалла дигән тавышка. Әйе дусларым, калганын үзегез беләсез. Бу җырны шәхсән үзем дә бик яратам. Һәм инде алмаска килешле җыр бу. Әйтәсе килә инде, ухалламышы. Һәрвакыт алмас кебек алга, матур якты уйлар белән максатларга ирешеп яшәргә ясын. Барыгызга да. Хөрмәтле Туган тел телеканалының Сер итеп кенә тапшыруын тамашачылары, мин әле Казанда Уникслар концертлар залында Мирзаяновларның концертында шундый бәхетле хисләр кичерәм, чөнки минем янәшәмдә минем якташларым, алар бүген Мирзаяновлар концертында бу генә түгел инде хәзер ничә айлар дәврендә алар белән бергә гастрольдә йөриләр. Миннән сул якта ул инде оста безнең баянчы, искиткеч моңлы тавышлы Рафил Мусин һәм инде безнең Булат Сөләйманов. Аның атышты бик яхшы алып баручы. Сер итеп кенә әйтәм. Рафил, синнән сүзне башлыйк инде. Ничек Алмаз белән сез кашаннан бирле таныш? Ул үзе тәкъдим ясадымы сиңа әйдә эшкә киләле, брат давай эшләп алыйк дип, әллә инде башкача? Инде без ничә еллар таныш инде хәзер. Теге без Казан концертка килгәндә ул постоянно килә торган, Ризана белән килгәндә ул да килеп концертларны карыйдыр. Шуннан соң инде быел сентябрь аенда ул Башкортстанга беренче гастрольләр белән килде. Һәм дә инде шунда әйдәде бергә эшләп алыйк дип тәкъдим ясагач, мен аңа берничә отказ бирмәдем инде. Шулардан менә бергәләп эшли башладык. Баягына Рафилдән сорыйм. Мин әйтәм, Рафил, ничек монда эшләү Мирзаяновлар командасында димен. Ой, Роза супер ди. Искитмәл. Әйе. Бик рәхәт эшләргә алмас. Үзе тырыш егет ул, Зөлфирә белән алар бергәләп бик тырышалар. Һәм кешелекле ягында алар бик ачыклар. Һәм мин Алмазга бик зур рәхмәтлемен. Аның белән эшләгәнемә мин бик шатмын. Рәхмәт. Булат, синдә нинди хисләр? Син нинди фикерләрең белән бүлешерин? Мин зур рәхмәт әйтәсем килә Алмаз абыга, Зөлфир апага. Мине чакырган өчен группага. Мин не так давно группада сентябрьдән гастрольгә чыгып киттек. До сегодняшнего дня миңа бик ошый. Группада шундый җиңел, бөтенесе шундый шаян итеп әйбәт сөйләшәләр, хорошее настроение у всех. Мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә тагын бер тапкыр Алмаз абыга һәм Зөлфир апага. Алмаз абый, Зөлфир апа, бик зур рәхмәт сезгә. Алмаз, бәхетле әти бул. Саулык, сәламәтлек телибез. Зөлфира белән матур тормыш корыгыз, бәхетле булыгыз. Тамашаларыгызда кеше бик күп булсын. Амин. Алмаз, муслимники икәнеңне онытма, иң әйбәт кешеләр муслимдә яши. Яратып, яратылып яшә, илһамланып яшәгез. Флюр апа, Флюр апа, Юбилей белән котлыйбыз. Матур яшәсеннәр, бәбиләрен үстерсеннәр, матур иттереп. Бездән теләк шул. Изге теләкләр. Флюр апа турында әйтми булдыра алмыйм. Ул инде әлбәттә Алмаз Мирзаяновларның һәр даим концертларын Казанда оештыручы, шундый да менә үзе чәчәк кебек балкып торган безнең апабыз Флюр апа. Рәхмәт сезгә. Гөчле балкып яшәгез, гөчле матур булыгыз. Амин. Яш булыгыз. Флюр апаның сүзләренә кушылам. Бик матур әйтте. Хөрмәтле тамашачылар, Алмаз Мирзаяновның концерты шул тиклем матур итеп дәвам итә. Һәм инде әлбәттә көтелмәгән сюрпризлар да бар бүген. Менә минем артымдагы әлеге аю да кемнәндер Алмазга бүләк микән, аның якын кешеләренә бүләк микән? Әлегә бу минем өчен дә сер. Барысы да алдагы минутларда ачыкланыр. Альмираның бүген туган көне, юбилейы. Ихлас йөрәктән Кытлыйбыз сені шын көңілден бұл матур бейрамың білен 1, 2, 3, ура! Сена туған күнін білен қытлау шушындай зур, ышанышлы, настоящий мужчина болуын тілейміз яныңда. Ярыма, ным етіп құлшабыз әлі, Кытлыйбыз! Альмира, танцуй! Bu minnet sana zor motor doğan gün bölge. Kabul etme al.
концертын бик матур үзенең чыгышлары белән популяр җырчы Алина Даутова да бизәде. Алина, хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Ник нәкъ сез бүген Алмазны котларга килдегез икән? Җырчы кызларыбыз бик күп бит. Әйе, менә без аның белән дуслар. Шуңа күрә ул мине сайлагандыр инде дип уйлыйм, белмим. Ул гел әйтә инде, синең җырларыңны яратам, синең җырларыңны гел тыңлыйм. Гел поддерживать итеп тора. Мин дә аны поддерживать итеп торам. Шуңа күрә любой вакытта, любой, менә 1 сәгать калса да концертка мин килеп җитәм. Димәк, сезнең арада шундый тугры матур якты мөнәсәбәтләр. Алмазны инде бүген әлбәттә мактау бик дөрес, матур концерт мактамый аны булдырып та булмый. Ул бит шундый искиткеч саклангыч кеше. Бармы аның бер тискәре яклары, Алина? Юк, тискәре яклары юк аның. Ул иҗади кеше. Миңа ошый аның менә. Ул иҗатка весь кирелеп беткән. Без аның белән даже нәсәбләндер ошаган да. Ул тик онытылып битергән может үзенең дөньясында ул. Миңа ошый. Син безгә ошыйсың, без сине яратабыз, Алмаз. Яратам. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Алмаз Мирзаяновның тормыш иптәше Зөлфирәнең апасы. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич. Нинди теләкләр җиткерәсегез килә инде сез Алмаз кияүгезгә бүген? Алмаз исән сау булсын, озын гомер телим аңа, бәхет, шатлык, кичкенә генә кызларын әйбәт кенә, матур итеп, тәртипле, яхшы кыз итеп үстергән насыйп булсын аларга. Әйдәгез инде барлык серләрне ачып китик әле. Алмазны гомумән гаиләгездә ничек итеп кабул иттегез? Иң беренче күргәч Алмазны Зөфирә бит инде кайтып таныткандыр, әйме таныштыргандыр. Нинди хисләр кичердегез? Чын дөресен. Алмаз безгә Адилә кызымның туган көндә килгән иде. Без шунда беренче тапкыр таныштык. Мин аны беренче күрүгә нинди зур кеше икән бу дип, теге шундый шок катып карап калдым инде аңа. Миңа бик ошады, бик ачык. Сразу безнең гаиләбезгә килеп керде ул, бик яхшы гына итеп безгә үзебезнең кеше булып килеп керде инде. Рәхәт булды. Рәхәт кеше ул. Алмаз белән танышканга берничә еллар булды инде, яңадан телефоннан аралаша башладык. Башта аның интернет чәтәләрендә беренче концерты чыккач, шуны караган идек һәм ул концертында татар телендә безнең татар шагыйрьләренең һәм башкорт шагыйрьләренең шигырьләрен сөйләве миңа бик якын булды. Чөнки мин үзем дә инде 30 елга якын татар теле укытам, татар теле әдәбияты һәм Алмаз белән дә шулай танышып киттек. Һәм соңгы вакытта сөйләшүләрдән чыгып та әйтәсе килә, Алмаз безнең татар телен үстерү өстендә бик зур эш алып бара. Һәм яңадан икенчесе аның ул татарлар белән башкортларның дуслыгын да күрсәтә. Чөнки без татарлар башкортларны, башкортлар татарларны алар якын итеп яшәдек. Киләчәктә аңа иҗат уңышы теләп калабыз. Һәм Зөлфирә белән кызлары Назирәне исәнлекле саулыкта үстерсеннәр. Тазалыкта яшәсеннәр һәм киләчәктә халык яратырдай һәм халык үзе биргән матур исемнәрен дә аларга насыйп булсын. Без аңа уңышларга телибез. Концертка хөрмәт итеп чакырганы өчен рәхмәт бик зур. Сәнгать матур шигырь сөйләүче, конференция алып баручы, юморист, җырчы. Менә шушылар синең барысы да синдә бар. Ә күңелеңә иң якыны? Зөлфирә. Дуслар, кемне күрәм мин? Зөлфирәне! Искиткеч сәлам, Зөлфирә. Телефонны сәзер түгел только. Беләм мин. Син булай да гүл матурсың. Әле тагы да субханалла матурланып киткән бит ул да биләс. Бүген бөтенләй. Әйе. Башкортстаннан икән күренеп тора инде. Гөл белән. Вау. Рәхмәт инде, сагындым шул хәтлек. Нәрсәләр сүзне башларга да белмим. Кутлыйсы да килә. Мин әле монда килеп җитмәдем һаман. Мин әле ярты җаным белән өйдә калдым. Шуңа күрә әле менә хәзер килешнәбез, әзерләнәбез. И нормально. Ишәшәбез. Әлегә озатабыз котлауларда, сорауларда, алдагы минутларда дуслар. Рәхмәт килгәнең өчен. Хөрмәтле тамашачылар, Алмаз Мирзаяновның концерты гөрләп дәвам итә һәм инде аның тамашачылары арасында үзебезнең якташыбыз эшләпәсеннән күрмим ди сине ди. Күрәсең. Якташыбыз Айдар Ракипов, хәерле кичләр. Хәерле кичләр. Якташыбыз дигәч, чынлап та сезне бүген Казан каласында, Татарстан баш каласында сезне шушы матур кичәдә, матур концертта күрүебезгә шиксез шатбыз. Күңелләр рәхәт булып куйды сезне күргәч, шуңа сезне телевизордан карап
карайдык. Рахмат инде. Мин әле сине Айдар зуррысы урынга шундай җырчыбыз безнең искиткеч шыната моңлы тавышлы Айдар Ракипов. Шулай ук безнең талантлы Алмаз Мирзаяновның концертында. Ни өчен син бүген аның концертында тамашачы? Димәк, кайсы ягы беләндер ошый, үзең сөйләп кит әле. Алмазның инде без Алмаз белән күптәннән таныш, күптәннән аралашабыз. Теге мондай тормышта да аралашмасак, теге концертларда инде шулай итеп күрешкәч аралашып утырабыз. Алмаз инде ул беренчедән шундай зур шәхес дип әйтсәм дә ялгышмасмын, чөнки эстрада шундай чын күңелле, шундай якты йөзләр белән карап, матур итеп шигырьләр сөйләүче, минемчә ул инде Алмаз. Шуңа күрә инде мин бүген дә аның концертына булуыма чиксез шатландым, карыйм. Аның ничек сөйләгәнен минем дә теге дөресен әйтәсем килә, кичкенәдән ничек тә булса шигырьләр сөйләсе килә иде. Шуңа инде мин дә Алмаз шулай итеп оста булуына карам, оста булгач инде мин дә аңа карап шулай сокланып ничек тә үземә тәҗрибә алам инде. Әйтмәскә кушты. Bütün okçular dizip şarkılar sileklerini sudan manzirge. Amiyan da koymadım, ben boşuma diye oturdum. Rahat değil, okçular kırılmıyor, boşta kırıl. Зөлфирә, исем китеп Алмазга сокланып торам, синең дөрес аңна. Ничек һәр нәрсәне исәпли ул? Аның концерты бара. Ул сәхнә артындагы музыкантларын, артистлары белән ничектер аларны да куәтләп алырга өлгерә, монда кунакларында аларга игътибар бүлә. Ул өйдә дә шундый бөтен нәрсәне исәпләп. Шуны әйтәсем, ул концерт вакытында гына ул өйдә дә нәкъ шундый. Кай вакытта даже ачула килә. Матурым, нишләп бөтен әйберне контролировать итеп бетереп булмый бит инде аның өчен. Хатын-кызлар йөри бит инде аның. Тегесендә булай итеп җайлап, бусында җайлап. Әмдә Алмаз шулай итеп бирә безнең. Минем киемнәремдә җайлап йөри ул. Бусында хәзер инде менә Аллаһ кызыбыз да бар. Кызыбызның бу әйберләрне алдыңмы, бусларын алдыңмы, онытмадыңмы дип, бөтен мелочьларга кадәр менә шулай итеп җайлап йөри ул Алмаз. Аллаһ шөкер. Ул һәр инде оңдым, Аллаһка шөкер. Ул шундый булганга синең өлешең, синең энергетикаң монда бик зур роль уйнар бит. Зөлфирәм дип кенә тора бит инде. Аллаһка шөкер. Бәхетле матур тормышта яшәргә насыйп итсен, барыбызга да, безгә генә түгел, барыбызга да. Көнче кешеләрдән Аллам сакласын дип әйтергә кирәк. Брүк инде. Бездән аерылмагыз дуслар, сер итеп кенә. Шоу труппа театр Джива. Карагыз әле дуслар, мин үземне хәтта космоста кебек итеп хис итәм. Ничек матур итеп аларның утлары яна, ничек итеп алар матур итеп чыгышларын ясыйлар Алмаз Мирзаянов концертында. Әфәрин! Бик жаратабыз, 3-нче ел концертына киләм. Ел сайын бик жаратып карыйбыз. Гел килергә язсын, аңа исәнлек, саулык, гаилә бәхете. Исән-сау менә кызлары туганга бик куандык. Тагын да шулай куанып концертларына килергә язсын безгә дә. Алар да бик матур концертлар куйсыннар. Без беренче тапкыр килдек Алмаз Мирзаяновның концертына. Бик ошады. Бик ошый шигырьләр дә, сүзләре дә, җырлары да. Аларга алдагы тормышларында тазалык, саулык, семья бәхете, шушы кичкенә кызларын тигезлектә, шатлыкта, бәхеттә бергә үстерүләрен телибез. Тагын да гына әле малайлар, кызлар алып кайтырга телибез аларга зур уңышлар телибез. Алмазны бик яратып, бик хөрмәт итеп карыйм. Гаиләләрен дә бик яратам. Алга таба бик зур уңышлар телим. Саулык, сәламәтлек, гаилә бәхете. И эшендә уңышлар телим. Алмаз Мирзаяновның билетына сентябрьдә алып кайткан концертына билет. Менә бүген көн килеп җитте, Аллаһка шөкер. Рәхәтләнеп утырабыз, кул чабып тыңлап, рәхәтләнеп татарча шигырьләр. Ни өчен сез бүген матур итеп шул концертка килдегез? Алмаз Мирзаяновны яратканга һәм хөрмәт иткәнгә күрә. Ни өчен яратасыз? Матур шигырьләр өчен нигә? Матур җырлары өчен. Мәгънәле шигырьләр өчен яратабыз. Сер итеп кенә безнең тамашачыларга әйт әле. Зөлфирә әни булганнан соң кайсы якка үзгәрде? Сизәсең аның күңелендә нинди үзгәрешләр? Инде йөз кыяфәтенә карап, тагы да матурланган. Сездә юк, субханалла. Зөлфирә мине күрми дә хәзер. Зөлфирәдән миңа игътибар җитми.
Мен инде аңлыйм аның хәләтен бүгенге көндә нинди хәлдә йөрүен, аның бөтен бер шулы бала шулай микән, ул баланы төне буйда тотып утырып чыга бит. Бөтен әни балан кеше белә. Аны һәм мин сабыр итәм инде әзгәне. Без сорап алган Аллаһ Тәгаләдән сорап алган сабыйбыз. Шуңа күрә дә бик шат кынамын. Ләкин Зөлфирәдән килгән тәмле әниләр исе. Süt ise miken ol. Balаны исне yaptıyıp bulmayı. Ol Zülfire'ni исне yaptıyıp bulmayı. Yanlarında yürüyüm. En mühimi katı verilmezke, ağırsız etmezke. Nişikteteki bala yılasa da internet kanallarını okudum. Bürük imiz balanı, tınışlandır balanı diye betirge yaramıyken. Şu an kıra tınışkına ya özüm barıp da alam ya şunda Zülfire neyindi. Katı verilmezke tırışam. Yaramay. Yok. Каты бәреләргә син мөмкинсең менә шундый шакларың булгалы? Каты бер мин бит бик нителле, туры телле. Мин туры әйтәм дә анасын гына. Ешеп кәләдәсең Зөлфирәне мондай туры теллелегең белән? Ул үпкәләми. Ирәндеме, күнектеме, әллә инде кабул итә башладымы? Мин дә әкренеп җайланганмындыр Зөлфирәдә әкренеп ничек дип әйтим. Мин аны тыңлыйм параллельно. Нәрсә икән анда дип. Зөлфирә дә теге әйттерми дә ул хәзер дөресен әйткәндә. Мин дә бик әйтмим дә. Мин 32 яшыма хәтлек теге ират булып яшәгәнмен бит инде. Минем границалар бар бит инде бар burada. Үземнең сүзем бар, үзем әйтәс килгән фикерем. Аларның Зөлфирәте кай вакытта авыр әйтәсең инде ул дип кенә әйтеп куядыр. Хәзер соңгарда бик әйтмим. Концерт gördük dostlar, әлегесе вакытта Зөлфирә үздерә. Ой, тамашачы сагынган, әйбит. Ой. Зөлфирә үйдә җырлап йөри. Мин аның племянницаларына бишек җыры җырлаганын күреп, Аллаһ Тәгаләдән сорыйдым, кайчан үзебезнең балага бишек җыры җырлар дип. Без Алла берсә яңа программа әзерлибез. Язга таба әкренеп кенә балада карыйбыз, өйдә салабыз дигәндә программада әзерлибез. Бишек җыры балалар турында, әниләр турында җырларны белән яңаларны кертте. Зифа Панагаеваның көе һәм сүзләрдә яңа гына җыры яңгырады. Бик матур җыр Зифа ханымга янәдән тагын бик зур рәхмәтебезне әйтәсе килә. Гаиләгездә матур тулылану. Аллаһка шөкер. Әйе, әлхәмдүлиллаһ. Нинди тәртипләр яңалыклар барлыкка килде? Без хәзер төнне йокламыйбыз. Элек алмаз гына йокламый, хәзер мин дә йокламыйм. Безнең өйдә хәзер яңа законнар, безнең өйдә хәзер яңа начальство, безнең өйдә хәзер bütün kişi Nəzirə tirəsində əylənə. Bütün dünya şunun yanında əylənə. Şulay bulub tursun. Ул şabıra tiyiş. Min anda qaytsam, ixlastan автоматически нинди авыру белән кайтсам да аруларым бетеп китә. Аннары менә концертка Зөлфирә баланы калдырып булса да килеп китә концертларга. Һәм ул вакытта инде тамашачылар да килеп әйтәр. Син концерт буен ничектер булдың да, аннан Зөлфирә килеп чыккач кына син теге шин артистларча елмаеп куйдың диләр. Шуңа күрә бик зур рәхмәт, кадерлем. Бүтүнә сәхнә арты, сәхнә алды, зал тагыда нурланды. Чынлап та Зөлфирә бүген сәхнәгә килеп чыккач, буны бернинди арттыруда түгел. Менә сезне әйме үрнәкле гаилә дип, мин инде тамашачыларга да әйтә алам. Рәхмәт. Ничә ел бергә хәзерсез? 3 ел. 3 ел дәврендә сынауларда булгандыр, шулай бит ниндидер аңлашылмаган мизгелләрдә булгандыр. Менә шундый теманы әле барыбер да калып китәсе килә, бик күп аерылышулар хәзерге заманда. Әйдәгез әле менә шундый фәлсәфи мизгелләргә дә без басым ясап китик. Алмаз, Зөлфирә, ничек уйлыйсыз, гаиләне саклап калыр өчен хатын-кыз һәм ир-ат гаиләдә ничек булырга тиеш, нинди булырга тиеш? Төп сире, төп фундаменты гаилә ныклыгын саклап калуның. Сабыр булырга кирәк инде иң беренче чиратта. Бер-берен ишетә белергә кирәк. Ишетмисе килгән вакытларда була, кай вакытта әйтәсе килгән вакытларда була. Шул вакытта әйтәсе килгән вакытта телеңне тыеп, ишетәсе килгән вакытта колагыңны каплап дигәндә инде. Менә шулайрак Дөрес әйтә инде. Дөрес. Хатын-кызга сабыр булу кирәк. Һәм Зөлфирә сабыр булганга гына безнең гаилә матур дигән кебек. Ул чынлап шулай. Ник? Иратның бит аңа төрле вакыты була, шулай да хатын-кызның кулында, бик күп әйбер хатын-кыз кулында. Хатын-кызның иратны да эшләтә ала теләге булса, хатын-кыз аны ничек дип әйтим, кузгата да ала, туктата да ала. Бары тик үзенең шул ичендәге көчен бар икән онытмаска тиеш. Ул көч һәрбер хатын-кызда бар, иратны җиңә ала торган.
Sürüşten güle güle arası var. Rabbim kuşu farlı yıldan barasılar. Sürüşten güle güle arasılar. Rabbim kuşu farlı yıldan barasılar. Olur öyle. Rabbim koşsa olur öyle. Hürmetli тамашачылар, sizin karşınızda Алмаз Мирзаяновның bir туганнары Алина апасы һәм Айсылу апасы. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Алмазда шул хәттек җыр моңга да талант бар, әйме шигырь сөйләргә дә, юмор сөйләргә дә. Сезнең кайсыгызда бу талант бар дип сорыйсым килә? Барсында аңа биргәнбез, наверное. Апай. Риянова. Шулаймыни? Шигырьләр сөйли, җырлый? Җырлый, бейме кызым. Гомумән бүгенге көндә менә Алмазның сезгә шигырь сөйләгәнеме, җырлаганымы, юмор сөйләгәнеме, әллә инде шулай тамашачылар белән рәхәт итеп җиңел итеп аралашумы? Кайсысы менә сезнең күңелегезгә якын, кайсыныграк ошый? Барысы да ошый. Шундый рәхәт, шундый күңелле. Прям рәхәт. Аның эшкерсез булуы ошый. Кешеләрне ярата, дөньяны ярата. Булачактан шундый булып үстеме ул? Инде булачактан бер этлекне дә бергә эшләйдек. Этлекләрне, менә хәзерләрне ачып китәсе килә шунда да. Булачакта булган бер теге истә калган кызык хәле сезгә төшмиме? Яулык бәйләп, яул касинка бәйләп үткәнлегенә хәтерлим. Үзе дә бит инде бер интервьюларны әйтеп киткән, апалардан калган кызыл алт үстәге калокилар киеп йөрим дип әйме? Әй, нәкъ шулай. Ә беренче тапкыр шигырь сөйләгән, хәтерлисезме апалар? Юк, хәтердә түгел. Җыр җырлаганын. Кызыл розалар. Мәктәптә укыганнан ук. Әй, хәтерлибез асын. Ә холыкларыгыз буенча кайсыгыз кемгә ошаган? Мирзаяновларга ошаган барыбыз да. Алмаз сездә нинди сыйфатлары белән аерылып тора? Әйтә алмыйм. Тиз генә баш булу белән менә микрофонга сөйли белә, без инде әз генә куркабыз анда бердән. Кыю тәвәккәл. У бала чакта да шундый менә эшкерсез чынлап та әйме? Достигатор. Максат куя һәм максатка ирешә. Нәкъ шулай. Үз дигәненә ирешә. Ирешергә тырыша. Һәм инде апа кешеләрдән Алмазның үткән туган көне уңаеннан теләкләр. Куйган максатларына барысына да ирешергә язсын. Уңышлар бар, тик уңышлар гына телибез. Бәхетле булсыннар һәр вакыт алга. Иҗади уңышлар. Татар җыр сәнгатен, мәдәниятен һичшиксез үстерәсе шул хәтлек матур итеп әйме, шушы хәтлек шигырьләр дә кертү концерт программасына, иштәлекле матур мәгънәле җырлар да кертү, шундый пөхтәлек тә сездә әйме, тамашачы белән ихлас аралашуда. Бу сезнең иҗат адымнарын башлаганда куйган максат идеме? Әллә сез иҗат итә шушы уйларга, фикерләргә максатка килдегезме? Ничек сез моны булдыра аласыз? Ничек килеп чыга? Без нәрсә күңелебез нәрсә кушашуны эшлибез. Sizin күңелегез матур, әйе, ансыз. Юк, үзеннән үзе чыга, нәрсәдер эшлибез дип, нәрсәдер булай итәргә кирәк дигән генә уйлар да түгел. Менә әйтәләр бит ул кешенең таланты, менә Зөлфирә таба каратып әйтә мине күбесен чиратта. Аллаһ Тәгаләнең юкагына бирелмәгән, димәк, ул аны үзе белән өйдә качырып кына тора тиеш түгел бит. Ул аны бирелгән икән, ул аны халыкка җиткергә тиеш, халык аның белән яхшылыкка омтылырга тиеш. Әмма минем талантым бар гына дип, сәхнәгә чыктымда җырлан түгел, ул талантны үстергә кирәк. Ул инде бик күп артистлар әйткән әйбер, бик күп спортсменнар әйткән сүз инде ул. Ул дөрестән дә шулай.
Көчле алкышлар, яхшы, күтәренке, кайф. Монда барсы да булды, дуслар, монда шигырьләр дә булды, монда юмор да булды, монда матур истәлекле җырлар да булды, монда матур үзенчәлекле концерт номерлары да булды, монда барсы да матур, югары сыйфатлы, зәвыклы һәм инде Мирзаяновларга гына хас, яхшы, чиста, саф, энергетикалы булды, дуслар. Әйе инде, форсаттан файдаланып янәдән алмазга без әлбәттә телибез. Ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә иминлеге. Зөлфирәсен шулай уч төбендә генә мәрҗән бөртегем дип, кызларының игелек, изгелекләрен күреп исән-сау пар канатасында үстереп, гаиләләрендә әле тагы да матур бәхетле тулыланулар алда көтеп, матур итеп иҗат итәргә насыйп булсын аларга. Һәм инде мин сезне яратып, хөрмәт итеп, хөрмәтле минем туган тел телеканалының тамашачылары, киләсе матур очрашларга тиклем сау сәламәт булыгыз. Гел шундый матур, яхшы, изге күңелле, саф энергетикалы булыгыз. Бүгенге безнең тапшыруыбызның геройлары кебек дип өстәп әйтеп куясым килә.